Алдагы сәламебез Ульяновск шәһәренә аша. 17 август көнне үзенең матур гомер бәйрәмен милләттәшебез Рахматуллина Гүзәл Зиннәтулловна каршылаган. Күркәм туган көне белән аны ихластан тормыш иптәше Радик, кызлары Эльмира һәм Илнара, Түбән Кама шәһәреннән апасы Гөлйөзем, Эльвира, Илдар гаиләләре белән, Ульяновск шәһәреннән абысы Кадим гаиләсе белән, әнисе Тәүхидә, Төмән шәһәреннән туганы Нелли гаиләсе белән котлыйлар. Безнең якын кешебез гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туды. Гүзәлебез йомшак күңелле, сабыр, шунлыктан ул үз гомерен балаларга багышлап, тәрбияше һөнәрен сайлады. Үз эшендә ул хөрмәткә лаеклы, балалар да аны нык ярата. Якыныбыз безнең, кабат синең гүзәл туган көнең җитте. Син үз гомерендә бар вазифаларны да бик матур үтәп киләсең. Ирең өчен тугрылыклы юлдаш, балаларыңа газиз әни, без якыннарың өчен җаныңны да кызганмаган туганыбыз. Кайчак шундый минутлар була, шатлыгыңны да, моңсу чагыңны да уртаклаша алырдай кешене аеруча кирәксенәсең. Ул сине дөрес аңлый, үзе кебек яхшы белә, аңа барысын да сөйли аласың, һәм ул сине җылы сүзләре белән тынычландыра ала. Без синең турында сөйлибез, кадерлебез, һәм һәр вакытта да шундый эшкерсез, йомшак күңелле, ярдәмчел йөрәкле булып калуыңны телибез. Ак күңелле, саф күңелле якыныбыз, син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Иң кадерле, иң газиз син, әткәм-әнкәм шикелле син. Һәр чак бәхет таратасың, сеңлем җаным, сөеклем син. Әгәр килсә кешебездән киң җиһанны кишәр идек, йолдызларны чәчәк итеп юлларыңа тезәр идек. Гадел дә син, мәрхәмәтле, безгә синең белән бик рәхәт. Матур апабыз, барысы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Синең күңелеңдә һәр чак җылылык, кирәк кадәр балалык һәм олылык, кирәк кадәр тыйнаклык һәм кыюлык, гамәлләрең безгә үрнәк булырлык. Хөрмәтле Гүзәл Зиннәтулловна, якыннарыгызның теләкләрен матур җырда дәвам итәр, кабул итеп алыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.